5 август Жұмға күн шығарылышыбызды башлыйбыз. Эфирда Сабал укыннары телевидениесі Атна информацион студиясынан сезне мин Райля Галявина сәлемлим. Хәерле кич, иңелек мөһим темаларга безнең ал хәбәр. Урак 2022 кампаниясы старт алды. Россия Авыл хуҗалыгы министрлыгы быел бөртеклеләрдән 130 миллион тонна уңыш җыеп алырга максат куя. Бу сафта сабалылар да лаеклы үз өлешен кертә. Суслангер хәрби лагере Ватан сугышының һәм безнең солдатларның күп серләрен саклаучы шомлы урын. Саба Теләче районнары теләктәшлеге белән бу җирләргә сәфәр кылу традиция юнәлешен алды. Армиядә бергә хезмәт иткән дуслар онытылмый, хәрби бәйрәмнәр аларны тагын да якынайта. Июльнең соңгы көнендә районда урып җыю кампаниясы старт алды. Уңышны 24187 гектар мәйданнан җыеп аласы бар. Бу эшне 77 комбайн башкарачак. Урып җыюны беренчеләрдән булып, җаваплыгы шикләнгән игенче җәмгыяте башлап җибәрде. Һәр техника комбайн тулы көчендә. Терлек азыгы әзерләнә. Бөртеклеләр кузакларны да вакытында җыйнап аларга кирәк. Тиздән көзге чәчү вакыты да килеп җитәр. Кыскасы, игенчелектә бу көннәрдә эшнең очы-кырые күренми диярлек. Гөлназ Вахитова сюжетына күз салыйк. Игенче җәмгыятендә икешәр Дон һәм Акрос комбайннары иге-шиге күренмәгән басуда көнне-төнгә ялгап хезмәт куя. Бу көннәрдә алар көзге арпаны игә. Уңыш гектарына 38-40 центнер чыга. Безнең инде мәйданнарга килгән вакытта 5700 безнең сыру җирлеге бар. Шуларның 2500 гектары туры килә безнең чәчүлек мәйданнарына. 958 гектар безнең көзге культуралар чәчелгән иде узган ел. Инде аларның 520 гектарын без беренче яз көне вакцинажга салдык. Инде алардан да икенче укос безнең арыштан яңадан ашлык җыеп алу көтелә. Әнәс Рахматуллин комбайнчылар династиясыннан әтисе Нурихан абида озак еллар басу карабын иярләгән. Аның белән бергә эшләүче Илһам Галиев та тәҗрибәле игенче механизатор. Армиягә хәтле 5 ел эшләдем комбайнда, скачетерида эшләдем. Тибелә инде вакытларда. Әти белән эшләдем ул вакытта. Хәзер 11 ел инде бу Акрыста эшлим, 11 ел. Аллага шөкер, уңыш булганда, күңелле инде эшләргә дә, ватылмаганда. Менә бергә эшлибез, дус, тату. Эшләп йөрибез шунда. Армиядан кайтканнан бирле шушы комбайнда эшлибез инде, Аллага шөкер. Башта шул Ниваларда йөрдегенде иске 83 елгы комбайндар инде. Аннан соң менә бу комбайннар кайтты инде. Булар белән эшләү икенче инде. Барыбер ашлыкны калдырмый инде ул. Әкренләп шамалабрак йөрсәң. Җәмгыять ашлык сатуны күз уңында тотмый. 3500 гектар пай җирләре бар. Бер өлеше хезмәткәрләргә, игенче механизаторларга премия буларак биреләчәк. Калганы терлекчелек тармагын тәэмин итүгә юнәлдерелә. Борынгылар келәткә кермичә исәпкә керми дигән. Ындыр табагындагы үлчәүгә кайтып җиткән уңыш кына игенченең күңеленә тынычлык бирә. КамАЗ шоферлары миңа талонны кертеп бирәләр. Бу талонга язылган инде монда комбайнерның исеме. Ияннәре талон номеры язылган инде. Талон номеры буенча инде мин баланы менә ягъни мәсәлән Николаев Русанов кайтты бит. Аны язам инде реестрга. Башта инде ничә сәгатьтә кайта, талонның номерын язам, басу номерын язам инде. Бу Николаев Русанов кайтты, КамАЗ. Ияннәре соң усим инде, усәгә син күпме килә, бурытты тарысын. Ияннәре неттысын язам. Анна инде менә комбайнерны язам инде. Бу кемнеке инде, моны аерым һәрберсенә язып барам инде. Аннары соң инде аны кертәм инде компьютерга. Бу кайта бит инде безнең тукка кертеп барам инде. Әгәр дәгән инде бу туктан безнең бит яңа ни ачылды хәзер имеш, сушилка ачылды. Туктан сушилка ачылды даган перемещение ясап, мин аны кертәм яңадан нигә сушилкага кертәм инде. Эш күрсәткечләре 1С программасы аша бухгалтериягә барып җитә. Җәмгыятьтә һәр мөһим мәгълүмат бер базага тупланган. Биредә эш гөрләй. Быел яңа ашлык киптерү комплексы да эшли башлаган. Сушилкада берничә сәгать дәвамында киптерәбез. Бу безнең
11-12 кайчакта 13 файтып инде вагызга калгач алып андарды саклауга куябыз. Киптерелгән ашлык шулай ук яңа сафка баскан складка урнаштырыла. Монда яңа корылма җәмгыятьтә икәү. Август җитте, эш җитте, урак җитте, җәй бетте диләр. Урып җыю белән бер рәттән көзге чәчүгә җир әзерләү эшләре бара. 15 августтан 668 гектар майданда көзге культуралар чәчү эшен башлау максат итеп куелган. 2018 елның 21 сентябрендә Бейік Ватан сугышы елларында Мари-Эл Республикасының Суслангер хәрби лагерында газап чиккән якташларыбыз истәлегенә Саба һәм Теләче районнары делегациясе катнашында хәтер ташы куела. Быел да әлеге районнар вәкилләре Суслангер җиренә килде. Мари-Эл Республикасына керүче Суслангер поселогы 1927 елда төзелә. Шушы ук вакытта Казан Йошкар-Ола тимер юлы да төзелә башлый. Тарихны бик яхшы белүче Галина Лихачева Саба Теләче делегациясенә үткәннәрне күзаллау өчен бар белгәнен бәян итте. Мари урманнары уртасындагы Суслангер лагере Ватан сугышы чорында иң каһәрләнгән урын булган. Сугышка алынган беренче солдатлар бирегә Бөгелмәнең 31-нче бригадасыннан укыту өчен китерелгән. Әмма чынлыкта алай булып чыкмый. Лагерда солдатларны бик нык җәберлиләр. Аларга бирелгән ризыкны Суслангер базарына алып чыгып саттыралар. Киемнәрен бирмиләр, авыр эш эшләтәләр. Яшәү урыннары землянка була. Суслангер лагере турында соңгы елларда гына сөйләнелә башлады. Тарих моңа кадәр бу хакта дәшмәде. 2014 елдан тарихчылар бу урыннарны өйрәнү эшенә кирешәләр. Каждый день в этот учебный лагерь новобранцев присылали от 1000 до 2000 человек. Если это мы все знаем, знаете, по письмам очевидцев, которые вот еще хранятся в семейных архивах. Потому что жены и матери приезжали в этот учебный лагерь, шли пешком, доезжали до Суслонгера, потом кто пешком, кто на паровозе, там ходила кукушка, это я вам попозже расскажу. Они шли и кормили своих мужей, сыновей. Если кто у вас вот родственники были, они вам должны были это рассказывать, какое было положение и какие продукты они туда несли, и чтобы накормить своих родственников. Сугышчан тарих сәхифәләрен барласак, Рәсәй буйлап мондый лагерьләрнең унлап булганы билгеле. Аларның икесе Мари-Элгә туры килә. Бу җирләрдә оешкан икенче лагерь Сурок исемен йөртә. Аларда ачлыктан, суыктан, төрле чирләрдән меңнәрчә кеше үлә. Ниндидер сәбәпләр аркасында үлүчеләрнең саннары да исәпкә алынмаган. Һәм ни аяныч, аларның күпчелеге хәзергә хәбәрсез югалганнар исәбендә. Теләче районыннан эшмәкәр Рифкат Шафиков Суслангерга килүне оештыруда башлап йөрүче. Ул үзенең музеендагы шактый гына табылдыкларны нәкъ бу урыннарны казу эшләре вакытында таба. Бүген дә бирегә килүчеләр белән бергә бер истәлек калдырды ул. Агачларны кисеп, бүрәнәләрдән кое бурасы ясадылар, аңа табылдык кое шиләген асып куйдылар. Без монда менә һәр 6 ел рәттән шулай корбан ашу уздырабыз инде шу җирлектә. Безнең обелиск куелды инде шул лагерның капка төбенә үк. Анда бер Нустан, башка районнар менә Күпмара куйды. Бу Суслангерны мин бәләкәйдән ишетеп үстем инде. Без сугыштан соң чыгып балалар, сугыштан кайткан ир-атлар инде тимерчала чыгында булсын, ферма инде булсын, һаман шул сугыш турында сөйләре, Суслангер турында инде каһәрләнеп Жылы-жылы сөйлеләре, ничә итеп монда әйбер урлап аша, ничә итеп менә Көмешкөл буендан буларбыз диме, аннан ничә итеп су аркылы чыгып үлән ашаганнарын менә шул сөйлеләре. Мин моны изди бер 7 ел элек таптым да, шулай Верхний Слободск, шулай итеп һәйкәл куйдык шул лагерның төбенә инде. И моннан һәр ничә инде шул солдатлар кулланган әйберләрне табып алып кайтып бит Алла искательләр белән үзебезнең шәхси музейда урнаштырып.
Әтиләре, бабайлары шушында булган кешеләрнең балалары өчен генә түгел, һәркем өчен сагышлы урын бу. Әзмәүрдәй нык ирләрнең гомере шушында бер гаепсезгә өзелгән. Монда килеп эләккән ирләрнең тизрәк сугышка китәсе, илебез азатлыгы өчен көрәшәсе килгән. Ә аларны көчсезләндереп, газаплап, ябыктырып сугышка озаталар. Безнең буын бу тарихны белеп, аны яшьләргә сөйләргә тиеш ди. Саба районы башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары Илнур Коддусов. Үзебезгә нотык алу, киләчәктә мондай әйберләрне булдырмау, бу бик зур эш. Шуңа күрә менә барлыгызга да үземнең рәхмәтемне белдерәсем килә. Безнең инде район хакимияте шиксез ел сайын барабыз диюгә автобусында бер нәрсәсен дә жәлләми, инде барып, шушы истәлек булып, аннан соң иң мөһим инде менә Рифкат абый беребезнең дә борчыганы юк, ел сайын анда ашта үткәрә, рухларны искә алабыз үзебезнең шунда һәлак булган кешеләрнең инде. Менә мин киләчәктә дә бу эшне инде килгәндә Рифкат абый әйтә инде, киләсе елга барып булыр микән, барасы булыр микән дип әйтәм, үз өстеңә йөк алгансың, ахырга хәллек моны алып карасы була. Шуңа күрә барлык булган менә шушы дугаларны кылучыларның үзләренә савап булып кайтсын, бүтән мондай афәтләр күрергә язмасын. Шуңа күрә барыгызга да исәнлек, саулык телим. Барыгызның да күкләре аяз, күңелләре тыныч, гаиләләрегез белән матур итеп яшәргә, сугышлар булмасын. Зират янында Суслангерда үлеп калучылар истәлегенә Мари иле кешеләре тарафыннан 1981 елда куелган обелиск тора. Ә менә хәтер ташын райондашларыбыз Сабалылар һәм Теләчеләр исеменнән нәкъ лагерьга керү капкасы тирәсенә урнаштырган. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Мари урманнарында бер-бер артлы укылган дугалар кайта ваз булып яңгырады. Җәйнең иң матур көнен кояш көлеп кочаклады. Рифкат Аби Шафиков корбан чалып пешергән корбан ашы мул табын кунакларны өстәл артына җыйды. Урман дулкынланып шаулады. Ә шып-шыма булып, көзгедә ялтырап яткан көмеш күл бар сырын үзенә йотып ярны юды. Жан, тән сакраулары белән өрелгән бу урыннар безне саубуллашып озатып калды. Бу атнада Саба районыннан гуманитар ярдәмнең чираттагы партиясе Казан шәһәренә озатылды. Ул башкалага кайтып сыенган Донецк һәм Луганск халкына тапшырылачак. Быел гына да Сабалылар көче белән бу ярдәм 3нче тапкыр оештырылды. Донбасс халкына ярдәм җыю өчен җаваплы итеп район хакимияте белән берлектә яшь гвардияче җирле оешмасы җитәкчесе Айнур Халиев билгеләнә. Ул башкалабызга күченеп килүчеләргә ел башыннан шушындый ярдәмне 3нче тапкыр күрсәтелүен әйтте. Чираттагы партия июльнең 21-ннән 28-нә кадәр булган аралыкта җыйнала. Саба халкы Сабаның оешма предприятиеләре бирергә битараф калмадылар. Барысы да әлеге безнең чарада бик актив катнаштылар, чөнки бу безнең изге эш, безнең якташларыбызга, нәкъ безнең шикелле кешеләр аларда, аларга көндәлек кирәк-яраклар, кием саламнар, аяк киемнәре һәм инде ашау-эчү әйберләрен дә без җыйдык. Инде Сабаның барлык оешмалы предприятиеләренә мин бик зур итеп рәхмәтемне әйтәсем килә. Шулай ук Саба районының халкына, чөнки алар бер кайчан да битараф калмадылар. Инде без менә моны 3нче тапкыр хәзер җыябыз. Беренчесе февраль аенда булса, икенчесе июнь аенда булды. Менә һәм инде 3нчесе безнең июль аенда, августның 1 көнне без инде бүген тапшырабыз. Аны Казан шәһәренә безнең тонна ярымнан артык гуманитар ярдәм җыелды һәм инде без әлеге кирәк яракларны Казанга тапшырып, инде үзебезнең якташларыбызга, үзебезнең инде дусларыбызга да әйтәсе килә, чөнки инде алар безнең шулай ук дусларыбыз. Әлеге кием салымнарның, әлеге ашау-эчү әйберләренең, көндәлек кирәк-яракларның файдасы аларга тиер дип уйлыйбыз. Шуңа күрә инде без илләребез тыныч булсын иде, күкләребез аяз булсын дигән теләктә калабыз. Украина якларыннан кайтучыларга диеп тәгаенләнгән 100гә якын тартмаларда азык-төлек һәм беренче кирәк-ярак әйберләре, олылар һәм балалар өчен памперслар, канцтоварлар һәм мәктәп кирәк-яраклары, кием-салым, аяк киеме, гигиена чаралары, уенчыклар һәм башкалар тупланган.
Аларны оешмалар белән бер рәттән гражданнар да шәхси алып килеп тапшыралар. Балалар иҗат үзәгендәге төп пунктка килүче бу арада күп була. Бәләгә тарыган тугандаш халыкларыбыз кайгысына сабалар битараф калмыйча бердәм килеп кушыла. Актив предприятиеләр арасында түбәндәге оешмалар бар. Саба урман хуҗалыгы җаваплылыгы шикләнгән җәмгыяте, Сәйдә җаваплылыгы шикләнгән җәмгыяте, Умырзая, Алмаз мебель җиһаз компаниясе, Шәхси эшмәкәр Нәбиев 129-нчы янгын часте, Биектау сөт заводы җаваплылыгы шикләнгән җәмгыяте, барлык белем бирү учреждениеләре һәм районның битараф булмаган кешеләре, Яшь гвардия җирле бүлекчәсе Саба муниципаль районы халкына рәхмәтен белдерә. Хәрби диңгез флоты көне ул хәрби моряк исемен горур йөрткән, үзенең озак еллар гомерен флотка багышлаган, шунда эшләгән, хәрби диңгез флотын яраткан, традицияларын хөрмәт иткән иптәшләрнең төп бәйрәме. Алар һәр елның июленең соңгы якшәмбесендә аны билгеләп үтү нияте белән хәрби комиссариатка җыелалар. 31 июль көнне район хәрби комиссариатында иртәдән җанлылык башлады. Үзләренең календар бәйрәмнәрен билгеләп үтү өчен хәрби диңгез флотында хезмәт иткәннәр бирегә җыйналды. Аларны бүлек башлыгы Айрат Садыйков каршы алып, котлауларын ирештерде. Диңгезчеләр бу бәйрәмне көтеп ала, аларны хәрби хезмәт еллары берләштерә. Армия дусларны сыный һәм мәңгелеккә иң якын кешеләр итеп бәйләп куя торган җаваплы бер чор. Районыбызда хәзерге вакытта матрос традицияларына тугрылыклы 90-га якын хәрби диңгез флоты ветераны яши. Менә бүген дә алар иң якын дуслар булып кабат очраштылар. Тантаналы марш үтеп, диңгез байрагын горур күтәреп, әфганчылар һәйкәленә килделәр. Тантаналы өлеш биредә дәвам итте. Матросларның бәйрәм шатлыкларын бүлешеп, бүгенге көндә Санкт-Петербург шәһәрендә яшәүче Тәлгат Мөдәрисов та кайткан иде. Аны сабалар белән якташлык җепләре бәйли. Аларның гаиләсе аңа 10 яшь тулганчы биредә яши. Гомерен диңгез флотына багышлаган Мөдәрис әфәнденең киемнәренә карап кына да сокланып туймаслык. Әтиләре белән килгән малайлар да диңгезче бабайның сүзләрен йотлыгып тыңладылар. Икенче ранг капитаны, хәрби офицер үз һөнәренә әле дә тугрылыклы. Бәйрәмнәрен һәрчак менә шулай матур итеп киенеп, диңгезчеләргә дан җырлап каршылый. Котлаулар бу очрашуның матур бурылышы. Райондашларыбызны район башкарма комитеты җитәкчесенең эшмәкәрлек юнәлеше буенча урынбасары Илнур Кудусов та тәбрикләде. Морское собрание җирле оешмасының исемле бүләкләрен тапшырды. Диңгезче ветераннар арасыннан быел Раиф Низамов 65, Рәшит Хөсәенов 60 яшен билгели. Алар рәхмәт хатлары кабул итеп алдылар. Бу сафта яшьләр дә бик актив. Шундыйларның берсе Нияз Сафиуллин. Ул диңгезчеләрнең футбол командасында алыштыргысыз уенчы. Оешма ветераннары аны да активлыгын исәпкә алып бүләкләп киттеләр. Һәйкәлгә чәчәкләр салганнан соң диңгезчеләр зиратка юл алдылар. Арадан киткәннәрне искә алу аларның гадәтләренә кергән. Беркем дә бер кайчан онытылмый. Календар бәйрәм моның өчен һәрчак зур җирлек. 2 август көнне һава десанты гаскәрләре көне билгеләп үтелде. Десант дигән горур исемне йөртүчеләр шактый. Зәңгәр беретлар сафларына эләгүчеләр һәрвакыт хөрмәт уята. Олылар да, яшьләр дә аларга хөрмәт белән карый. Безнең районда да һава десанты гаскәрләре көне уңаеннан бер төркем якташ десантчылар зәңгәр беретларын киеп очрашуга килде. Һава десанты гаскәрләре теләсә кайсы армияның элитасы санала. Хезмәт иткән ир-егетләрнең һәммәсе зәңгәр берет һәм буй-буй тельняшка киеп йөрүе белән горурлана. Бу гаскәрләрне канатлы пехота дип тә йөртәләр. Мен 2012-дән 2013 елларда армия хезмәтләрендә хезмәт иттем. 3-я отдельная бригада специального назначения бу Тольятти шәһәрендә водитель-разведчик булып хезмәт иттем. Ничә хезмәт иткән? 7 прыжогым бар. Шуның 5-се вертолет, 2-се самолет. Үзем теләп киттем, именно менә лагерьгә дип. Бүтән җиргә мәйтәм барасында килмәй, бар миннал отшмайтам, лучше барсам мәйтәм ВДВга, я спецназга барам дидем. Шулай эләктем. Хезмәт итеп кайттым, кайтасы килмәй, кайтканда кайтасы килмәгән инде. Ияләр биткән ик. Кызык, дружный яшәдек. Бик әйбәт, условиялар бик әйбәт. Шо командировкаларда, парадларда участие парады мин үзем.
Екатеринбург шәһәрендә парадта катнаштык. Безнең районда әлеге гаскәрләрдә хезмәт иткән егетләр шактый. Очрашуга исә 20ләп кеше генә җыела. Парашюттан сикерер өчен икеләтә батырлык кирәк. Төрле бийеклектән сикерергә туры килде. 800 метр 1 чакрымда булды диялар. Украинада хезмәт иттем, короче. Румыния границасы почти, Молдавия, Румыния границасында. 98-я гвардейская, Сибирская воздушно-десантная дивизия. 217-й полк. Парашютно-десантный полкта хезмәт иттем. 2 ел. Ничә сикерү булды сезнең? Вертолет, самолет кайлардан сикердегез? Оннан да кем түгел инде сикерүләр. 8 бар. Әйе. Вышкасында санасаң инде күбрәк өстәргә була. Шул тагын правитель. Бийеклектәр күпме иде? Бийеклектәр 800 метрдан. 800 метрдан. 3 кукурузниктан сикерәсең 3 мәртәбә. Башта изначально вышка, аннары кукурузник, аннары соң Ил-76-дан калганнары. Азат Шайхетдинов һәм Руди Галиев белән бергә хезмәт иткән Сергей Горбунов бәйрәмне быел биредә каршылый. Лаеш районы егетенең безнең якларга беренче килүе. Мы в 99-м, тоже город Болград, Одесская область. Вот. Ну, шофера были. Прыгали. Тоже, конечно. Вы в Сабах первый раз празднуете или постоянно приезжаете? Нет, первый раз. Я вот приехал к другу. Замечательно. Мен армияда материальный обеспечениедайым. Серега белән бернидә. Автобуста йөрдем. Сикердек. Казыдык. Шуыштык бөтенесендә. Берсе калмады. Десантчыларны тәбрик итәргә район башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары Марат Каримов килде. Рәсми өлештән соң райондашларыбыз афганчылар билгесез солдат һәйкәленә, тыл хезмәтчәннәре стеласына чәчәкләр салып, һәлак булганнарны 1 минутлык тынлык белән искә алдылар. Мин инде шәхсән үз исеменнән, район җитәкчелеге исеменнән бүген бәйрәм үзләренең бәйрәмнәре булган һава десант гаскәрләрендә хезмәт куйган райондаш егетләребезне чын күңелдән тәбрик итәм. Аларга саулык, сәламәтлек, гаиләләрендә иминлек, инде үзләренең балаларына, оныкларына шушы хәрби патриотик тәрбияне биреп, алга таба да матур итеп, тыныч аяз күк йөзе астында яшәргә язсын барыбызга да. Дөньялар имин булсын, чын күңелдән бәйрәм белән аларны. Аларның девизы «Никто кроме нас», батырлыклары хөрмәткә лаек. Үзенең хәрби хезмәтен илебез иминлеген саклауга багышлаган кыю ир егетләребезне бәйрәм белән тәбрик итәбез. Слава Украине! Никто кроме нас! Ура! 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 Августның 1 якшәмбесе тимер юлчылар көне буларак истәлекле. Патша Русиясе дәүреннән килгән иң борынгы бәйрәм ул. 1896 елдан башлап билгеләнә һәм илдә тимер юллар төзелешенә нигез салучы Николай I туган көненә туры килә. Безнең Шәмәрдән тимер юлы төзелә башлау 1919 елларга туры килә. Юл йөргән халык төрле товарлар йөртү өчен бик уңайлы була ул. Горький тимер юллары составына кереп, тимер юллар шелтәрендә лаеклы үз хезмәтен куючы Шәмәрдән тимер юл станциясендә эшләүчеләргә бәйрәм сәламнары юллыйбыз. Сәламәтлек, гаиләгезгә бәхет, имин тормыш телибез. Эштәгеләргә уңышлар юлдаш булсын. Бүгенгә программабыз тәмам. Сау булыгыз.